Алтын көз айында өзінің 40 яшьлек güzel юбилейін 9 октябрь көнне Иске Мостяк авылында туып үскән, бүгенге көндә Балаково шәһәрендә гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Нугаева Гөлнара Расим кызы каршылаган. Әлеге матур гомер тантанасы белән ихластан аны Иске Мостяктан әнисе Румия Зарифовна, әтисе Расим Мунирович, энесе Рамис, кайнанасы Румия Кәшафовна, кайнатасы Рәшид Зарифович беренчеләрдән булып кытлап китәрләр. Балам диеп җаным өзгәләнә, балакаем читкә киткәндә. Тәрәздән күзләремне алмыйм, кире кайтыр вакытың җиткәндә. Йөрәк парам син диеп сулкылды, йөрәгемнең бөтен әгъзасы. Сәгатьләрем әкрен атлый төсле, син яңадан өйгә кайтканчы. Сау сәламәт кайтуыңны телим, шат елмаеп туган өеңә. Бәхет нуры кунар иде бәлки, сине зарыгып көткән йөземә. Шундый еллар белән башлаган әлеге хатны сезне нык сагынып яшәгән әниегез Румия апа. Кызларда билгеле булганча кышлар язмышлары. Үсеп җиткәч алар уяны ташлап чыгып китәләр шул. Беренче татлы балабыз туган мәлне искә алам. Шул чак без Расим белән иң бәхетле кешеләр булганбыздыр. Безнең җаныбызны тынычландыручы, энесе өчен иң беренче киңәшче һәм сердәшче, яраткан кызыбыз кечкенәдән үк бик тырыш булып үсте. Аның йомшак күңеле, олы йөрәге, мәктәпне тәмамлагач, балалар белән бәйле булган һөнәрне сайлады. Гомере буе үз сайлавына тугрылыклы калып, балабыз тәрбияче булып хезмәт итә. Үз эшенең олы дәрәҗәле белгече. Аны эшендә хезмәттәшләре дә, әти-әниләр дә нык хөрмәт итәләр. Ә балалар үзләренеке итеп, балаларча чын күңелдән яратып яшиләр. Үз эшенә бөтен җанын биргән кызыбыз төрле өлкә күләм чараларда катнашып урыннар яулый. Күп тапкыр намуслы хезмәте өчен рәхмәт хатлары һәм грамоталар алды. Безнең горурлыгыбыз булган балабыз үзе дә татлы баласына чын әни булды. Яраткан киявебез белән улларын үлеп яратып, аның өчен бар көчләрен биреп, күпләргә үрнәк булырлык яшәп киләләр. Аралар ераграк булса да ул безгә дә көн сайын шалтыратып тора. Кирәк икән, килеп тә җитә. Аллага шөкер, тәүфыйклы, мәрхәмәтле бала тәрбияләгәнебезгә без бик куанабыз. Татлы җимешебез, сиңа 40 яшь тула. Бу бик матур хатын-кыз өчен чәчәк аткан гомер мәле. Сиңа ихластан бары исәнлек, саулык, дөньяви бәхет, күңелсезлекләргә юлыкмавыңны телибез. Ниләр генә булмасын, бу авыр тормышта белеп яшә. Синең янәшәңдә гаиләң гел булыр. Без барыбыз да сине нык яратабыз, алтыныбыз. Шуның өстәвенә, бу хатның дәвамы буларак, кызыбыз сыман бик кадерле булган киленебезне, бу дөньяга тудырган әти-әнисенә рәхмәт әйтү белән дәвам итик, дип язалар Румия Кәшафовна белән Рәшид Зарифович. Гөлнарабыз балабызны бәхетле итүче хатын да, оныгыбыз өчен иң кадерле әни дә булды. Безгә исә тик хөрмәт белән генә караган бик яраткан кызыбыз ул. Шундый булганы өчен Алла да аны олыласын. Балакайыбыз исән сау булып, улыбыз белән бер-берегезне яратып, озын-озак балагызның бар шатлыкларына куанып яшәргә насыйп булсын. Кызым минем алтыным, син мәхәббәт җимешем. Шундый саф син, әйтерсең лә челтерәп аккан инешем. Эшкерсез, йомшак һәм назлы, гөнаһсыз йөрәк парам. Нәфислегең, чисталыгың йөрәгемә кайнар дәвам. Бәхетле бул, кайгы күрмә, бул син гел дә янәшә. Тормышыңнан тәмнәр табып, мәңге-мәңге рәхәт яшә. Кытлы булсын кызым юбилейең, барыбыз да сине кытлыйбыз. Бүләк итеп матур бәйрәмеңә иң матур җыр сиңа юллыйбыз. Хөрмәтле Гөлнара Расимовна, бар якыннарыгызның изге теләкләре чынга ашсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен яңгырый.
Син сандугач түгел карлугачта, минем өчен бәхет кушы син. Юк күкләргә түгел, юк бүтәнгә түгел, йөрәгемә туры ачтың син. Бәхет кушым минем, моңлы сандугачым, моң җырларымны бирү тынмасын. Излеп яратганым, назлы канатларым, язмыш җилләрене дә сынмасын, сынмасын. Сайра әйдә кунып, күңелемә тулып, бар дөньяга аксын моңнарың. Син сайрап торганда, син янда булганда, рәхәт минем гомер юлларым. Бәхет кушым минем, моңлы сандугачым, моң җырларымны бирү тынмасын. Излеп яратганым, назлы канатларым, язмыш җилләрене дә сынмасын, сынмасын. Булсын тормышыгыз, булсын үз кышыгыз, сөю тирәгенедә сайрарлык. Яшәгез сөенеп, Яшәгез сөенеп, үтмәсен гомерләр саргаеп. Бәхет кушым минем, моңлы сандугачым, моң җырларымны бирү тынмасын. Излеп яратганым, назлы канатларым, язмыш җилләрене дә сынмасын. Бәхет кушым минем, моңлы сандугачым, моң җырларымны бирү тынмасын. Излеп яратганым, назлы канатларым, язмыш җилләрене дә сынмасын, сынмасын. Гөлнара Расим кызы Нугаеваны җылы котлауларга бүген яраткан тормыш иптәше Фәргать һәм улы Даниста урап аласылары килә. Һәр бөек ир ат артында шундый ук бөек хатын-кыз тора дип тикмә генә әйтемнәр уйлап тапмаганнар. Минем дә тормышымны матурлаучы, ирешкән дәрәҗәләремә, үрләремә менергә ярдәм итүче якын кешем, сөекле хатыным, гүзәлем бар. Икәү бергә без аның белән утлар да кичтек, суда да йөздек дигәндәй. Язмыш ул, бүгенгедәй гел йөзе белән генә безгә карамады. Аның авыр чаклары да җитәрлек булды. Барысын да бергә, шөкер Аллага җиңеп чыга алдык. Күркле балаларыбызны дөньяга тудырып, бүген аны кышып, бар аккошлар бәхете татыйбыз. Бүген, кадерлем, син үзеңнең матур туган көнеңне каршылыйсың. Шуңа рөхсәт ит, котлап барысы өчен рәхмәт әйтергә. Рәхмәт сиңа түземлегең өчен, сабырлыгың өчен мең рәхмәт. Яссын алда яратканым минем бергә яшәүләре ул рәхәт. Балабыз да инде үсеп җитә, әткәй, әнкәй диеп олылар. Бу дөньяда тагын ни ул кирәк? Бары шул ул олы шатлыклар. Сөекле әнкәем, әтиемнең сүзен дәвам итеп сиңа баш иеп рәхмәт әйтәм. Синдәй әниләр туа 1000-гә, яссын Ходаем 100-гә җитергә, 100-гә дә җитеп сөенеп яшәргә, миңа әнием дип сөеп дәшәргә. Котлыймын сине туган көн белән, телим тигез гомер әтием белән. Хөрмәтле сине бар дус туганнар, яшә шатлыкта, гел бәхет белән. Хөрмәтле Гөлнара Расимовна, юбилеегызга тагын бер ям өстәп әлеге җырны юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз.
Turmuşni da sen bitiruşe Söyülerini şanlarıma sen bitiruşe Yüreğiminin yartı canı yartısın senden Şu an jalası köngülünün melemen minden Kullarına bir kuluma birge ömürge Turmuşlarını borma yolun kutik bez birge Yaşı arta minim sina hislerim Minim için yüreğimsin turmuş jilkenim Yüreğiminin yartı canı yartısın senden Şu an jalası köngülünün melemen minden Kullarına bir kuluma birge ömürge Turmuşlarının borma yolun kutik bez birge Tanıştırdı, kavuşturdu bizni mehabbet Yanlarımda bulgan için sina min rahmet Yüreğiminin yartı canı yartısın senden Şu an jalası